Alдағы матур кытлау хатыбыз зур Чирклей авылына шашак. Бүген үзенең 8 яшьлек туган көнен әлеге авылда яшәү өчен нәни Кояшчык Ильясова Мәрьям Усман кызы каршылый. Шушы гүзәл гомер бәйрәме белән ихластан аны әтисе Усман, әнисе Кадрия, абысы Камил кытлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Синең нинди шәшкә белән тиңлек икән яраткан кызыбыз, сөекле сеңелем. Син бит безнең рәсемдә ясап куйган шикелле бик матур, буең зифа, акылың тулы. Сыкланып, үзебездә яшибез. Күзләребез бер үк тимәсен үзеңә. Балабыз әле кичкенә булуга карамастан, үзенең җитдилеген күрсәтеп, мәктәптә дә тырышып укый. Без әти-әнисенә дә, абысына да тик ярдәм итәргә тырыша. Көннән-көн үсеп, ул үзендә яңадан яңа сәләтләр аша бара. Без барыбыз да аңа карап сыкланабыз. Әле ярый кызыбыз безгә сине Аллаһ Тәгалә бүләк иткән. Бәхетле генә була күр. Гомер барышында да сиңа бары тик уңышлар гына юлдаш булсын. Синдәй сабыр холыклы, юмарт кешеләр бик аз булыр. Җылы сүзләрең белән күңелләрне эретерлек итеп, авыр чагыбызда таянышыбыз була аласың. Без үзебезне бәхетледән саныйбыз. Синдәй кызыбыз, кардәшебез булганга. Кытлыбыз, кадерлебез матур туган көнең белән. Алда гел синең яныңда якыннарың, туган кардәшләрең булсын. Гомер буе безнең барын онытмый яшә. Кадерледән дә кадерле, яраткан син кешебез. Бүген кытларга җыелдык бәйрәм белән сине без. Туган көнең бик яшь әле, 8 генә яшь тулган. Дөрестән дә балакаем алтын алмадай булган. Сылу йөзеннән елмаю бөркеп тора нурланып. Йөри бүген ул өендә шатланып, канатланып. Күңелдәге сеңелем дәртең сүнмәсен, сүрелмәсен. Йорт капкабызга кайгы җиле гомердә бәрелмәсен. Юк синнән кадерле кеше, иң кичкенә, иң якын. Һәммәбезнең йөрәгендә дөрли бүген ут ялкын. Барыбыз да котлар өчен ашкына яннарыңа. Бүләккә җырым сайладым, багышлап аны сиңа. Кадерле Мәрьям, без дә якыннарыңның бар котлауларына кушылабыз һәм бүләккә алар сайлаган матур җырны юллыйбыз. Бәхетле бул, балакай. Кемгә бирелгән төрле язмыш, бар гомердә икән Худайдан. Бала дип җан атулар, шул кадерле икән ул кайдан. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк, күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Сиңа карап мин кыланамын, ак болыттай керсез күңелең. Яманлыктан айыр яхшылыкны, изге булсын барыр юлың синең. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Үтенәм сорыймын ялварам, балама бул язмыш мәрхәмәтле.
Yazmış yollarında adaştırıp yürekkeyin itme jerehatli Kukrağıma kuşup yarattım şık Bextli bulup Allah'ayım kızım Dilek dilep kökten sıra bulgan Sen benim sönmez ümit yıldızım Kukrağıma kuşup yarattım şık Bextli bulup Allah'ayım kızım Dilek dilep kökten sıra bulgan Sen benim sönmez ümit yıldızım Dilek dilep kökten sıra bulgan Sen benim sönmez ümit yıldızım Sen benim sönmez ümit yıldızım Bextli bul kızım yıldızım